11 март күні Мөслим гимназиясы базасында юл хәрәкәтенең яшь инспекторлары отрядлары арасында Кызыл Соры яшел исеме астында район конкурсы узды. Балалар арасында юл транспорт травматизмын кисәтү һәм мәктәпләрдә яшь юл хәрәкәте инспекторлары отрядларының эшчәнлеген активлаштыру максатында үткәрелүче бәйгедә 16 команда катнашты. Бу агитбригада чыгышлары белән балалар төрле җирләрдә чыгыш ясый алалар, балалар бакчаларына барып, үзләренең кичкенә дусларына мондый аңлату эшләре алып бара алалар. Юл йөрү кагыйдәләрен пропагандалау өчен бик кирәк бу. Укучылар игътибарлы мөстәкыйль булуларында, бәйгегә иҗады якын килеп әзерләнүләрендә күрсәтте. Яшь инспекторларның бердәм булуын да әйтергә кирәк. Балалар театральләштерелгән тамашалар, җыр һәм уеннар аша да яңа яктан ачылды. Конкурсантлар сугыш тематикасын да яктыртты. Мөслим гимназиясында яшел, сары, кызыл конкурсы бара. Юл кагыйдәләре турында бу конкурс, анда катнашкан укучыларга мин уңышлар телим. Biz muhaddidan benim ismim Yunus. Biz birinchi o'rin olishga tilaymiz. Kursda birinchi topqir qatnashib, yo'l qoidalari butun kishi bilirga tegish. Biz bugun kursga Muslimda To'qay maktabidan keldik. Biz butunay birini bilib keldik, yotlab keldik. Bu o'tgan kishilarga da motor ettirib выступление ясасыннар. Аларны тоже бүлекләр үссеннәр. Без бу конкурста Татарстандан килдек. Безнең команда исеме высший класс. Юлларда имен йөрибез. Biz инде укучыларга инде юл йөрү кагыйдәләрен кичкенә яшьтән өйрәтергә тиешбез. Һәм инде алар кичкенәдән юл йөрү кагыйдәләрен өйрәнеп үссәләр, юлларда хәвеф-хәтерләр әзрәк булыр дип ышанып калабыз. Бәйге нәтиҗәләре буенча беренче урын Яңа Усы мәктәбенең юл хәрәкәте яшь инспекторлары отрядына бирелде. Икенче урында гимназия, өченчедә Татбүләр мәктәбе командасы. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.